Казанда Сөембикә энеләре һәм сеңелләре бәйгесе узды. Гаилә мәчетеннән Ләлә Зәйнуллина репортажы. Балалар арасындагы Коръән уку бәйгесе быел 23 нче тапкыр оештырыла. Ул 2018 нче елдан Гаилә мәчетендә уза. Анда дүрт-унсигез яшьлек балалар катнаша. Шушы күркәм чараны безнең Альмира апабыз башлап җибәрде. Әле һаман да исебездә, шушы беренче мәртәбә бу чара Мәрҗани мәчетендә узган иде. Һәм хәзерге менә хәзерге вакытта да әле күз алдында сыман, шушы Әлмира апабыз үзенең кечкенә генә сумкасын, теге коляскалы сумканы өстерәп, һәрбер кибеткә кереп, һәрбер мөселман кибетенә кереп, һәрбер оешмага кереп, ярдәм итегез инде, шушы бәбкәчләребез бит инде ул, шушы Сөембикә энеләре һәм сеңелләре дигән шушы чараны уздырырга телим бит инде, дип, чын күңеле белән бирелеп, әйеме башлап җибәргән иде. Тотрыксыз вазгыятьтә яшәгәндә дә шушы ислам өммәтен, шушы яшьләребезне берләштерү өчен, бердәм кылу өчен сәбәпче булып торса инде дип шушы нияттә калабыз. Бәйгегә Татарстаннан һәм Россия төбәкләреннән йөзләгән бала җыелды. Инде балалар шулкадәр куанып, канатланып кайталар, әлбәттә. Беренчедән, Казан шәһәрен күреп кайталар, икенчедән, үзләренең менә үз иптәшләр табып, үзләре шикелле егетләр, кызларны күреп, әлбәттә, бер төрле этәргеч булып, дулкынланып кайталар. Конкурс ике өлештән тора. Беренчесе, яттан Коръән сүрәләрен уку, икенчесе, сорауларга җавап бирү. Әтием мулла авылда. Вот, ул мине этот намазга бастырды. Агузи биллях минәш шайтан раджим, бисмиллях рахман рахим, әлхәмдүлиллях раббил галәмин, ар-рахман рахим, мәлики яумиддин, ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн, иһдинас сиратал мустәкыйм, сиратал ләзина әнгамта галәйһим, гайрил мәгъдуби галәйһим вәләд-даллин, амин. Мин Коръән сүрәләрне өйрәнәм. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Анзалнаху фи ләйләтил кадр. Ва ма адрака ма ләйләтул кадр. Ләйләтул кадри хайрун мин әлфи шәһр. Тәнәззәлул мәләикәту вар-руху фиһа биизни раббиһим мин кулли әмр. Сәламун һия хәтта матла'ил фәҗр. Бәйгенең алып баручысы Гамил Нур балалар белән уртак телне тиз тапты, ул аларга кызыклы һәм эчтәлекле сораулар әзерләгән. Бәйгенең кунагы, галим, профессор Хатыйп Миннегулов балаларга туган телне белү әһәмияте турында сөйләде. Әгәр дә без халкыбызның милли булуын, аның динле, әхлаклы булуын телибез икән, без кечкенәләрдән башларга тиеш. Һәм менә мин шуңа куанам, кечкенә балалар монда бәйрәмгә килеп килгән кебек киләләр, куанышалар, катнашалар. Менә шушыны алга таба да дәвам итәргә кирәк. Бирегә йөзләгән бала җыелганлыктан, казыйлар берьюлы берничә катнашучыны тыңлады. Кызлар һәм малайларны аерым бәяләделәр. Оештыручылар һәр катнашучыга истәлекле бүләкләр тапшырды, ә җиңүчеләр диплом белән дә бүләкләнде. Бәйгедә катнашу, ул үзе зур җиңү. Иң куанычлысы, әлеге балалар, халкыбыз тарихын, гореф-гадәтләрен өйрәнеп, рухи мирасны үзләренең күңел хәзинәсенә сеңдергәннәр инде. Ләлә Зайнуллина, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.